Онсы қараңғы болған ақырысы әзірек. Бұсы нәрсе енді? Менен фотограф шықмасы ақыры. Неге шықмасын енді? Әзірек үйренерге генә кирәк. Әйдәле Инжапа белән танышыйк. Менә ул шәп фотограф. Сәлам, дуслар. Сәлам. Шаянтов үзенең эфирен дәвам итә. Сәннәрмесез? Инжапа, безгә синең киңәшләрең кирәк. Фотограф буласы килә. Профессиональ фотографмы? Әлегә үзем өчен. Әлегә, әмма киләчәктә кем белә бит. Һәр теләгән кеше дә фотограф була аламы? Миңа калса әйе. Ләкин һәр шөгыльдә булган кебек үк фотографиянең дә үзенең кагыйдәләре бар. Ниндирәк кагыйдәләр булырга мөмкин? О, ислам, алар бер-ике генә түгел, алар бик күп. Шуңа күрә әйдәгез билгеле бер тармакны алып, аның буенча нәрсәдер аңларга тырышып карыйк. Әйдәгез, мин шат кына. Бүген көндә нәрсә популяр? Һәм фотография белән бәйле рәвештә. Instagram. Дөрес әйтәсез. Үзенә бастырмаймы? Имәндә икән читтә үк. Һәм әйдәгез без Instagramга ничек матур итеп композиция ясап, аны фотога төшерү. Ләйлә безгә килеп җитте шулай бит. Сөйләшеп карыйк. Инстаграмсын ишеткә чакырасы. Әйе. Иң мөһим кагыйдә, гомумән Instagram ул башка төрле жанрдагы фотографиямы. Иң мөһим әйбер ул яктылык. Мин моны кабатлаудан туктамыйм, чөнки фотография сүзе ул латин теленнән тәрҗемә иткәндә яктылык белән язу дип тәрҗемә ителә. Шуңа күрә кайда төшерсәгез дә, нәрсә төшерсәгез дә, иң мөһиме карагыз. Яктылык күпме? Яктылык сыйфатлымы? Әгәр дә ул күп һәм сыйфатлы икән, сезнең ярты уңышыгыз кисәдә дигән сүз. Фотошопта яктылыкны арттырсаң, ул аз гына сыйфатны киметәчәк һәм табигыйлык юкка чыгачак. Шуңа күрә мин сезгә табигый яктылык белән, ягъни кояш яктылыгы белән, ләкин бик күп булмаган очракта матур кадрлар төшерергә тырышырга киңәш итәм. Шуларның берсе итеп, бүген мин алып килдем сезгә кайсы бер предметларны дип әйтик. Алар һәр кемдә, һәр балада, һәр яшь кешедә бар, һәм яшь булмаган кешедә дә шулай ук. Һәм без алардан бүген гади әйберләрдән матур яңа фотокомпозиция төшерергә өйрәнәчәкбез. Китап бар инде, шинаягы да бар. Иң элек фон. Фон итеп без алабыз теләсә кайсы ак тукыманы. Ак ул база, бүген көндә беләсез Instagramда минимализм бик популяр. Шуңа күрә менә мин сезгә шундый бер кичкенә лайфхак. Теләсә кайсы ак ирләр күлмәген алып, аңардан фон ясап була. Һәм моны бер кеше дә белмәячәк. Хәзер беләчәкләр. Белмәячәк. Бары тик безне караган кеше генә беләчәк. Димәк, Instagram ул квадрат, шулай бит? Шуңа күрә менә бу өлешләре кермәячәк күлмәкнең. Әз генә бүкләнеп торса, шулай ук ниндер фактура өстәячәк. Алабыз баз итеп әлеге ак күлмәкне, ак тукыманы, җәймә, нәрсә булса да ярый, нәрсә бар. Күлмәк җәелде. Хәзер ничебез? Хәзер монда матур итеп, өегездә булган предметларны төзәбез. Мин әлбәттә сезгә бер төрле үрнәк алып килдем, ләкин сез үзегезнең фантазиягездән, сәләтегездән, идеяларыгыздан чыгып теләсә нәрсәне кабатлый аласыз. Алабыз безнең бөегебез, классигыбыз Габдулла Тукайның китабын. Шулай ук куябыз янына шинаяк тәлинкә белән, эчендә игътибар итегез сырганак. Сырганак урынына мәсәлән балан, миләш Әлбәттә, ярый да бетә бит. миләш, гөлҗимеш нәрсә дә ярый. Мин үзебезгә каратып куям, чөнки безгә аны бу ракурстан төшерәсе бар. Алар әз генә сибелеп торса да ярый. Әйбит. Һәм алабыз сары яфраклар. Алар бушлай, Аллага шөкер, сатылмый. Урамга чыгып, теләсә кайсыгыз җыеп керә аласыз. Мин сезгә 3 композиция күрсәтәчәкмен. Әйткәнемчә, Instagram квадрат. Шуңа күрә сез беренчесен төшерә аласыз, аңардан квадрат ясап. Ягъни, менә күз алдыгызга китерегез. Без хәзер төшерәбез. Менә булай итеп өстән төшерү Instagramда атала flat lay дип. Нәкъ менә шушындый композиция модада һәм ул сезнең күрәсезме? Бер квадрат эченә сыйып бетә предметларыгыз. Монысы булды бер. Бу безнең төгәл композиция. Моннан тыш тагын буҗралы, ягъни түгәрәк композиция ясап була. Әйдәгез, ул чиракта безгә китап мөгаен кирәкмәс. Һәм без булган яфраклардан эшлибез, менә шундый безнең тәлинкә үзегез беләсез түгәрәк. Шуңа күрә аның тирәли менә шундый буҗра ясыйбыз, кабатлыйбыз ул геометрик форманы. Оп. Ләйлә булыша. Ләйләдә кирәгәтле кадрга име? Яисә, сез яфракларны берәм-берәм алып, менә шулай тизә аласыз. Моңа инде әлбәттә вакытыгыз кирәк,
теләгегез кирәк. Моны шулай ук әйдәгез төшереп карыйк. Бу булды безнең түгәрәк боҗралы композиция. Әлбәттә, монда нихәтле күп әзерләнәсез. Шул хәтлек күбрәк детальләр эштә була. Мин бары тик схематик рәвештә аңлатам гына. Һәм өченчесе ул безнең шәшелгән композиция. Менә бу шәшелгән шулай бит, менә булай. Менә булай, менә булай. Әйе, бу очракта без яңадан китапны кайтара алабыз. Ягъни бөтен детальдә тулаем кирип бетмәскә мөмкин. Бер кырыйда китапның бер шите күренеп тора. Монда тәлинкәнең бер өлеше, сибелеп киткән сырганаклар, күпмедер яфраклар. Һәм сез менә моның бер өлешен, бер шотын дип әйтик, квадратка сыйган аласыз Instagram битегезгә. Һәм 95% матур композиция чыгачак. Бу шәшелгән композиция. Әйткәнемчә, мин схематик рәвештә генә аңлатам. Шулай. О, Ислам, бик шәп. Синдә өмет юк түгел, киләчәгең бик якты күренә фотограф буларак. Тырышыбыз бик рәхмәт сезгә. Әле сез киткәч табыр кабатлап карармын әле. Кешексез, чөнки кабатлаудан соң гына уңыш килә. Энҗапа, әлеге алымнарны сез Кәрәс клуб фото мәктәбендә дә аңлатасызмы? Нәкъ менә безнең фотомәктәптә бик дөрес сорау бирдегез. Мин бик шатмын. Тиздән башланып китәчәк өр-яңа курс. Ул мобиль фотография буенча курс. Һәм без өйрәтәчәкбез нәкъ менә гади телефон, смартфон камерасы белән өйдә гади шартларда ничек менә шушы сезгә әле күрсәткән җайлы, җиңел, матур ысуллар аша кызыклы кадрлар ясауны өйрәтәчәк. Әнҗапа, димәк, без сезнең укучыларыгызның эшләрен Кәрәс клуб аккаунтында карый алабыз, шулай бит? Әйе, дөрес, Ислам, һәм бүген төшергән композицияләрне шулай ук әлеге аккаунтта таба алачаксыз. Энҗапа, миңа бер фикер килде бит әле. Әйдәле без үзебезнең тамашачылар белән бер конкурс уйлап чыгарыйк әле. Идеаль фикер бу, Зәлия. Әйдәгез, шуннан да Шаян фото хэштег астында бәлки әлеге композицияны кабатласыннардыр, ничек уйлыйсыз? Була, Һәм иң яхшы фотографияны без бергәләшеп сайлап, киләсе тапшыруларда игълан итәрбез. Димәк, Энҗапа, тагы бер кат сезнең белән күрешергә бер сәбәп булыр. Мин дә бик теләп очрашырмын, күрешермен. Ә безнең эфирыбыз дәвам итә.